Исәміз Шола ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда Румил Карамиев. Игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. КамАЗда кризисқа каршы чаралар үтәләме? Бүген аны тикшерү максатыннан автогигантка Россиянең социаль яклау министры килде. Максим Топилинны нәтиҗәләр канәгатьләндерәме? Урында Лейсан Ханова булып кайтты. Кама буенда урнашкан прибрежный бакчачылык şirketендә суны атнасына 3 тапкыр гына бирәләр. Әлеге проблеманың сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Шолада гадәти булмаган операция ясалды. Пациент зоопаркта яшәүче төлке. Һөнәрне дөрес сайларга ярдәм итәләр. Шолада "Минем шәһәрем, минем сәләтем" дип аталган күргәзмә үтте. КамАЗда кризиска каршы чаралар программасы үтәләме? Бүген Шоллага Россиянең хезмәт һәм социаль яклау министры Максим Топилин килде. Исегезгә төшерәм, автогигантта җәмәгать эшләрен оештыру һәм хезмәткәрләрне укыту өчен федераль бюджеттан 900 миллион сумнан артык акча бүленде. Әлеге сума максатчан тотыламы? Урыннан хәбәрчебез Лейсан Ханова репортажы. Хезмәт базарында киеренкелекне киметү максатыннан Татарстанга федераль бюджеттан 936 миллион сум акча бүленде. Әлеге сумманың иң күп өлешен КамАЗ алды. Нәтиҗәдә 16 мең кешене эш урыннары белән тәэмин итү мөмкинлеге тудырылды. Бүген хезмәт һәм социаль яклау министры Максим Топилин двигательләр заводына килде. Аны Татарстанның премьер-министры Илдар Халиков автогигант җитәкчелеге озатып йөрде. Бүген КамАЗда туктап тору көне, ягъни простой. Министр вакытлыча эшләр оештырылуны һәм укыту процессын үз күзләре белән күрде, эшчеләр белән аралашты. Как зарплаты, с точки зрения зарплаты, осталось на прежнем уровне или не совсем, честно? Ну и по идее, если так подумать, то жить можно. Спокойно, легко, аккуратно. То есть хватает и на жизнь, и на хлеб с маслом. Серьезно? Серьезно. То есть так вот, чтобы реально... Так нет. Главное же работа. Ну, понятно. А сколько времени вот обучения по времени? Сколько? 250 часов. 250 часов. Кризиска каршы чаралар программасы кысаларында 4 төбәккә ярдәм күрсәтелә. Татарстан аларның берсе. Министр әйтүенчә, гәрчә республикада эшсезлек башка регионнар белән чагыштырганда түбәнрәк дәрәҗәдә булса да, КамАЗга хөкүмәттән финанс ярдәме кешеләрне күпләп кыскартудан саклап калды. У нас уже практически не остается запасов. Без персоналны кыскарта алмый идек, чөнки безнең кадрлар запасыбыз юк. Шуңа күрә хөкүмәттән һәм министрлыктан ярдәм сорадык. Безне аңладылар. Максим Топилин КамАЗда вакытлыча эшләр оештырылуга уңай бәя бирде. Кризис вакытында кешеләрнең укып башка белгечлекне алуы да уңай күренеш. Аларга моның өчен 400 сумга якын стипендия да түләнә. Это означает, что это приобретение новых навыков. Бу яңа күнегмәләр алу дигән сүз. Вакытлыча эшләр өчен дә кешеләр хезмәт хакы ала. Без кризисның озак дәвам итмәвенә, сату күләменең артуына өметләнәбез. Моның өчен бөтен нигез дә бар. Шул ук вакытта хөкүмәт тә автопромга ярдәм итү буенча кулдан килгәнне эшли. Россия министры эш сәфәре барышында фәнни-техник үзәктә дә булды. Бирдә вакытлыча эш оештыру һәм хезмәткәрләрне укыту программаларына беренче нәтиҗәләр ясалды. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Прибрежный бакчачылык şirketендә куллана торган суны атнасына 3 тапкыр гына бирәләр. Шә торган су артыннан теләсә кайсы вакытта килергә мөмкин. Ә менә кояш кыздыра башласа, түтәләргә суны график буенча сибәргә туры киләчәк. Күп кенә бакчачылар җир эшләрен тәмамлагач, мунча да керә алмыйча шәһәргә кайтып китә. Монысы әлбәттә аның кадәр үк мөһим түгел, ә менә янгын чыга калса нишләргә? Беренче чиракта бакчачыларны нәкъ менә шул борчый да. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Видите, воды нет. Ну ладно, сегодня такая погода, вчера дождь прошел. Прибрежный бакчачылык şirketine суны көн аралаш сишәмбе, пәнҗешәмбе һәм шимбә бирәләр. Надежда Баранова җәй буе бакчада, күршеләре арасында ялларда яки кичен генә яшелчәләрен карарга килүчеләр бар. Тик нәкъ менә кеше күп йөри торган вакытта су булмый. Во вторник вода. Сишәмбе көнне суны иртәнге 8-дән 12-гә кадәр, пәнҗешәмбе көндезге 3-тән 7-гә кадәр, шимбә иртәнге 8-дән 12-гә, аннары 3-тән 9-га кадәр бирәләр. Шуның белән бетте. Без аптырашта калдык, бакчага су кирәк, яшелчәләргә, чәчәкләргә су сибергә кирәк. Рәфисә Әхмәтҗанованың бакчасында скважина бар, әмма аны яңадан казытыр өчен 50 мең сум тирәсе акча кирәк. Шуңа күрә бакчачы булдыра алган кадәр су җыеп калырга тырыша. Йорты каршында хуҗасыз калган сүтелгән иске вагон. Рәфисә Әхмәтҗанова ут чыга калса, бөтен бакча яныр дип курка. Менә бу өй, моны сүндерергә су юк. Потому что суны бирмиләр, су әз. Без үзебез суны җыеп куябыз, ул даже bir бочка минем,
ул даже Сибирге дә җитмей. Şirket җитәкчеләре бакчачыларга һәр вакытта да 3000 литр тирәсе су тотырга куша, күп су сыйдырышлы савытлар алырга киңәш итә. Әмма еш кына запас җыю түгел, яшелчәләргә дә су сибергә өлгермибез ди бакчачылар. Уже второй раз вышло, воды не было уже. Поливать там что-нибудь делать, теплицу поливать не было. Просто успела чуть-чуть воды набирать. Су булмауның сәбәбе 30 чакрымнан артык торбалар төзек түгел. Бакчачылар көз көне сезонны япканда торба эчендәге суны агызып калдырмый. Яз җиткәч көн саен дистәләгән бакчачы торбадан су ага дип зарлана. Журнал гаризалар белән тулы ди şirket рәисе урынбасары. Бу җитешсезлекләрне төзәткән вакытта су биреп булмый. Вот получается, что мы сегодня день качали. Без бүген мисал өчен 15 куб су суырттык ди. Аны яңадан агызырга кирәк. Чөнки торбада су булганда тишекләрне ямап булмый, нигездә эретеп ябыштырырга кирәк. Шуңа күрә күп вакыт су агызуга китә. Су бакчаның бер башыннан икенче башына барып җиткәнче 2 сәгатьләп вакыт уза ди бакча рәис урынбасары. Төзек булмаган урыннарны май аенда ялгап бетерергә тиешләр. Июнь аенда суны узган елдагыча бирәчәкләр. Ремонт вакытында су бирүне атнага бер тапкыр гына туктатачаклар. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Әҗәтләре булганнар узып китә алмаячак. Торак-коммуналь хезмәтләр өчен бурычлы шәһәрдәшләрне ачыклау өчен шәһәр исәп-хисап үзәге махсус җиһаз кайтартты. Ул юл приставы дип атала. Җиһаз инфракраслы нур белән җибәреп машина агымы арасыннан бурычлы автомобиль хуҗаларын билгели. Тулырак әлеге техниканың ни рәвешле эшләү хакында Вектор комфорты тапшыруында карый аласыз. Ул 19 сәгать 30 минутта эфирга чыгачак. Есть камера, которая определяет. Җиһазның камерасы бар, ул машина номерларын билгеләп, аны база буенча эзли. Әгәр номер иясенең бурычы бар икән, бу турыда мәгълүмат экранга чыга. Аннары без ЮХИДИ идарәсенә хәбәр итәбез. 7-нче комплекстагы йортларның берсендә куллану өчен яраксыз канализацияны алыштырырга кирәк дип тапмадылар. 14 катлы йортның 2 таяктан кала калганнарын барсында яңартылган. Ялгыз пенсионерлар яшәүче бер бүлмәле фатирның торбаларын алыштыруга акча табылмаган. Әлеге фатир хуҗалары чарасызлыктан редакциябызның кайнар элемтәсенә шалтыратты. Ремонт ясадылар. Алмаштырдылар бөтен трубаларны. Атнаконның истаяк бәпкәм. Калды трубасыз. Сөрия апа фатирындагы ширек торбалары җәйгә кадәр чыдамас дип курка. Алар һәр яклап тишек, шул сәбәпле фатирда түзә алмаслык ис. Канализация торбасын алыштырулары турында сорап, шәһәрдә инде берничә тапкыр торак эксплуатация участогына мөрәҗәгать итә. Первый стояк бәпкәм калды инде, значит. Анда әби белән бабай тора пенсионерлар инде еме. Последний стояктан калып эшләделәр дә еме. Уйладылар. Беренче стоякта бит инде монда не однокомнатный квартиралар, бер комнатлы квартиралар еме. Әби белән бабай жаловаться не могут. Акча җитмәде, все бетте. Акча җитмәде. Акча кая киткән? Кем алган? Кем кесәсенә салган? Соңгы тапкыр әлеге йортта капиталь төзекләндерү 2009 елда башкарылган. Йортның фасадын, пассажирлар һәм йөк лифтларын, кайнар һәм салкын су турбаларын алыштырганнар, әмма канализация турбалары акча җитмәгәнлектән алыштырылмый калган. План буенча бу 8 миллионда 500 дә 10 мең тәшкил итте. Анда акча экономия ителде 267 меңдә 950 сум. Шушы акчаны Гаинде карар кабул ителде, шу акчаларны җибәрергә, канализация алыштырырга. 400 шушы акча җиткән акчага алыштырылды. Иске турбаларны быел җыллык сезонына әзерлек вакытында алыштырачаклар. Идарә итү оешмасының генераль директоры әйтүенчә, әлеге эшләр сентябрьгә кадәр төгәлләнәчәк. Агыл Нусова, Гөлназ Хәсәнова, Илнар Харисов, яңалыклар. Шолы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Хәзер безне кыска гына реклама чыгарылышы көтә, бездән аерылмагыз. Шолы ТВ телеканалында калыгыз. Шолыда гадәти булмаган операция ясалды. Пациент зоопаркта яшәүче төлке. Көннәрне дөрес сайларга ярдәм итәләр. Шолыда «Минем шәһәрем, минем сәләтем» дип аталган күргәзмә үтте. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510-й павильон. Телефон 20 13 19.
Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларым бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары би ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов. Сіз яңалыклар программасын карыйсыз, дәвам итәбез. Этләрне бушлай стерильләштерәчәкләр. Татарстанның бош ветеринария идарәсеннән алынган буйрык нигезендә республикада айга бер тапкыр шундый медицина чарасы үткәреләчәк. Бүген Чаллыда да шундый операция ясалды. Беренче пациент зоопаркта яшәүче төлке булды. Төлке баласы куркынган күзләр белән операция бүлмәсен күзәтә. Аны бирегә искәрмә буларак алып килгәннәр. Ат спорты мәктәбе хезмәткәрләре аны урманнан табып алган. Төлкегә нибары 3 ай, әмма аны инде стерильләштерү сорала. Бездә менә 3 төлке баласы бар. Үрчемәселәр өчен зоопаркта. Балалар карыйлар, кешеләр карыйлар, бит инде үрчемәсеннәр өчен аларны инде стерилизовать уйларды. Хайваннарны стерильләштерү ким дигәндә 3000 сум тора. Бүген дәүләт ветеринария берләшмәсендә беренче тапкыр бушлай операция ясыйлар. Бу хакта буйрык 6 майда дөнья күрде. Әлегә яңалык турында күпләр белми. Шуңа күрә бүген дә бер генә бушлай операция ясала. Анысы да төлке. Буйрык нигезендә бар тик этләр генә бушлай стерильләштерелә. Хуҗаларга бар тик хайванны алдан ветеринарга күрсәтү генә кирәк. Безгә этләрне алып килеп күрсәтергә тиеш. Этнең паспорты булырга тиеш. Анда 5 отмечаться ителгән булырга тиеш. Монда килеп безгә күрсәтеп, этне күрсәтеп, алар чиратка язылалар. Киләсе операция көне 17 июньгә планлаштырылган. Процедура 2 сәгатькә якын дәвам итә. Этләрне бушлай стерильләштерү 2015 ел дәвамында булырга тиеш. Аннары инде буйрыкка үзгәрешләр кертелергә мөмкин. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Минем шәкәрем, минем сәләтем бу исем астында Казан Федераль институтының Чаллы филиалында күргәзмә үтте. Проект Татарстан Республикасы сәләтләре белән идарә итү дәүләт программасы кысаларында оештырыла. Күргәзмә шәһәргә Алабугадан килде. Аның төп максаты яшьләргә һөнәрне дөрес сайларга ярдәм итү. Тулырак безнең алдагы материалда. 36 ірі бизнес оқу һәм ял итү вәкиле. Бүген алар студентларга сәләтләрен күрсәтү һәм иҗади мөмкинлекләрен чынга ашыру юллары турында сөйләде. Әлеге чарадан Чаллының ире предприятиеләре дә читтә калмады. Алар да яшь буынны үз оешмаларына җәлеп итәргә тели. Компаниянең максаты әлбәттә иң беренче чиратта яшьләргә үзебезнең заводларны күрсәтү, бездәге барлык потенциалны күрсәтү. Чөнки колледжны яки институтны бетерү белән безнең заводларга килеп яшьләр әгәр дә оператор уровененнан башласалар, алар 2-3 ел дигәндә үзләрен яхшы күрсәткән очракта әлбәттә начальник участка должностына да барып җитә алалар. КАИ студентлары укучыларга заманча технологиялар буенча эшләгән машиналар күрсәтте. Мисал өчен киләчәктә КАМАЗ менә мондый булачак. Ул табигый ягылык белән эшләячәк. Бу машина үзендә 2 машина тота дип әйтсәк тә була. Ул бәләкәй машина кабина урынына һәм үзенең йөк машинасы. Күргәзмәдә техник һәм иҗади проектларды тәкъдим ителде. Араларында мода өлкәсеннән булганнары да бар. Әмма укучыларның күбесе әле һөнәр сайламаган. Сайлап өлгерсәләр дә икеләнәләр. Яхшы эш табасым килә, хезмәт хакы да югары булсын, карьера ясау мөмкинлеге дә булсын иде. Эта выставка может помочь. Күргәзмә миңа эш табарга ярдәм итәргә мөмкин. Монда нинди һөнәрләрнең актуаль булуы күрсәтелгән. Проектның төп максаты республика шәһәрдә яхшы эш урыннары барлыгын исбатлау, яшьләрне туган шәһәрләрендә калдыру. Она не может пользоваться теми возможностями. Бүгенге яшьләр бирелә торган мөмкинлекләрне файдалана белми. Үз шәһәрендә эшләү өчен мөмкинлекләр барлыгын аңламыйлар. Зур шәһәрләргә китүне кулай күрәләр. Нәтиҗәдә сәләтле кешеләр югалып кала. Үз потенциалын күрсәтә алмыйлар. Без яшьләрне мөстәкыйль булырга өйрәтергә телибез. Тиздән күргәзмә республиканың тагын 6 шәһәренә юл тотачак. Айгөл Янусова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.
Швейцарияда акробатика бойынша дүния кубогы төгәлләнде. Шәһәрдәшләребез Дина Вихрянова һәм Дарина Крючкова ярышларда беренче урынны яулады. Кызлар инде чаллыга кайтырга да өлгерде. Алар чираттагы ярышларга әзерлек белән мәшгуль. Яшь спортчылар белән безнең хәбәрчебез очрашты. Дина Вихряновага ярышларда теззе ауырткан килеш катнашырга туры килә. Ул операция кичергән. Тик травмага да карамастан кызның карьерасы үсештә. Алар Дарина Крючкова белән парлап чыгыш ясылар. Барысы да тренер Лилия Коробкованың кызларны күреп алуыннан башланган. Дарина раньше занималась в смешанной паре. Потом она занималась в тройке. Дарина элегрәк катнаш парда чыгыш ясаган, соңыннан эшлектә. Әмма мин бу кызның парлы чыгыш өчен туры килүен күреп алдым. Әлеге пар нәкъ менә хатын-кызлар пары өчен. Дарина әле 2 ел гына Чаллыда яши. Ул Твердән өметле спортчы буларак чакыру буенча биргә күчеп килгән. Бу аның беренче зур җиңүе. Даже не подозревала, что я вообще куда-то уеду. Мин бер кайчан да кая да булса күчеп китермен дип уйламадым. Булай нык шөгыльләнермен дә димәгән идем. Хәзер бик тырышам, ярышларга җитди әзерләнәм. Дуэт 3 программа буенча чыгыш ясады. Кызлар бары бер генә хата җибәрде. Менә ул. Дарина сикергәндә урында кала алмый. Бу этапта кызлар бронза яулады. Әмма ярышларда гомумилчеләр буенча кызлар беренче урында. Хәзер аларны башка зуррак ярышларда көтә. Нам нужно усложнить программу. Сейчас мы пойдем на чемпионат России. Хәзер без программаны катлауландыру юнәлешендә эшлибез. Россия чемпионатына барачакбыз. Бу чаллы акробатларның мондый мәртәбәле ярышта беренче тапкыр зур җиңүгә ирешүләре. Җанатарлар әлеге спортта җиңүләр алга таба тагын булырына ышана. Лесен Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Оренбургта дзюдо буенча Европа кубогы төгәлләнде. Турнирда 19 илдән спортчылар катнашты. Россия җыелма команда составында шәһәрдәшебез Олимпия спорт мәктәбеннән Нияз Билалов та чыгыш ясады. Нәтиҗәдә ул 100 кг үлчәү авырлыгында алтын медаль яулады. Озакламый Нияз ил җыелма команда составында Словениядә узачак ярышларда катнашачак. Болгар бию коллективына 25 ел бу уңайдан иртәгә энергетик мәдәният сараенда юбилей концерты үтә. Әлеге тамашага 2 урынга билет уйнатабыз. Аның шартлары белән сез безнең рәсми сайтта һәм ВКонтакте төркемендә таныша аласыз. Катнашырга чакырып калам һәммәгезне һәм әлбәттә барыгызга да уңышлар телибез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә нәкъ менә шушы вакытта һәм шушы урында Чаллы ТВ каналында очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.